Исәнмесез, Дөнья студиясы әзерләгән тапшыруларны караучы хөрмәтле милләттәшләребез. Без бүген яңа тапшыруга нигез салабыз. Ул яңа сулыш дип аталачак. Әлбәттә инде бу тапшыру яшь шагыйрьләргә, язучыларга, гомумән җырчыларга, биючеләргә, иҗатчыларга багышланачак. Һәм ул тапшыруны безнең киләчәктә менә бүген әңгәмә коручы Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитетында эшләүче шагыйрь, яшь шагыйрь Булат Ибраһимов алып барачак. Ләкин иң беренче тапшыруны без аның үзе белән танышудан башлап китәргә булдык. Хәерле көн, Булат. Исәнмесез. Менә юкка гына син бүген студия артында утырмыйсың, стәл артында. Һәм безнең алдыбызда Балык теле дигән синең китабың. Тагын бүгенге тапшыруга килүнең, тапшыруны синең белән башлап җибәрүнең сәбәбе дә бар. Яңа гына син премия да алдың. Әйдә бу турыда бераз соңрак. Инде хәзер үзең белән таныштырып кит әле. Үзем мин тумышым белән Лаеш районының Атабай дигән татар авылында туып үстем. Соңыннан әлеге авылда мәктәпне тәмамлагач, мин Казан дәүләт университетына, хәзерге федераль университетка укырга кердем. Андагы татар әдәбияты һәм тарихы бүлеген тәмамладым. Инде әлеге университетны тәмамлагач, шулай ук университетта калып, аспирантурада белем алам хәзерге вакытта. Һәм шулай Бөтендөнья татар конгрессының башкарма комитетының мәгълүмати аналитик идарәдә матбугат сәркәтибе булып эш итәм. Булат, менә бик матур шигырьләр китабын дөнья күрде. 2014 елда ул Балык теле дип атала. Аның китабының исеме дә үзенчәлекле. Нишләп китабыңны Балык теле дип атарга булдың? Бу синең үз фикереңме? Әлбәттә, менә бу минем үз фикерем. Миңа бу исемне куйма дип каршы төшүчеләр дә булды. Бер кеше аңламаячак, нинди балык теле, бу бит инде бер дә килешми китап исеменә дип. Ләкин минем бу балык теле дип куеп, аның менә тышлыгында алган кешеләр, укыган кешеләр күрәдер, рәсемендә дә. Чөнки менә мисал өчен аста яфраклар, агачлар, ташлар сурәтләнсә, инде аның өске ягында бөтенләй дә башка бер сурәтләнә. Чөнки аның инде урысча әйткәндә отражениесе дип әйтсәк, күргән әйбернең отражениесе башка отражение бирә. Шуңа күрә балык теле дә ул гомумән тел дигән генә сүз түгел, телнең бетүе генә дигән сүз түгел. Ул гомумән инде безнең кешелектә булган битарафлык, кешелектә бер-берсенә карата туганнарның, дусларның, танышларның бер-берсенә игътибары кимү, бер-берсенә мөнәсәбәтләр үзгәрү турындагы шундый шигырьләр. Һәм гомумән минем бу китапта җыелган шигырьләрне җыйсаң, аларны шул игътибарсызлык, битарафлык белән туплап балык теле дип әйтеп була. Булат, менә шул Балык теле дигән шул исемдәге шигырен дә шул китапка кергән. Яттан шул шигырьне беләсеңме? Әйе. Әйдә таң безнең караучыларга сөйләп кит әле. Балык теле. Яңгыр ява. Урам тулы күлләр, урам тулы күзләр һәм телсезләр тәгәрәшә. Алар белән мин янәшә, ләкин түгел бергә. Мин гомергә алар белән булмам. Ярдәм итсә Ходам. Яңгыр ява. Балык теле укытучысы кайтып килә. Көлә-көлә күлне тапты. Балыкларын саный акрын гына атлап. Ул безнеке түгел. Әллә каян укып кайткан сатлык күңел балык телен алып кайткан. Сатып ана телен. Балык теле. Шундый җиңел тел ул. Хәрефләре дә юк, язуы да, тарихында аның беркем белми. Кирәк түгел артык казыну да, кирәк түгел китап язу да, кирәк түгел. Ул телне өйрәнсәң, йокың татлы, тыныч шаулы күңел чиләкләрдән чиктән ашып түгел. Юлларыңда бәхет тулса, бер ни кирәк түгел. Яңгыр ява. Ә урамда балык туе бара, халык туе кадәр. Балык теле бездә. Атасыннан баласына күчә теле безгә, бөек теле безгә. Ят та түгел кебек инде. Бу тел безгә. Балык булып барабыз бит. Үзе бездә. Бик матур шигырь, мәгънәле шигырь, фәлсәфи шигырь дип әйтәсем килә. Булат, менә монсы синең беренче китабың, хәзер икенче китабың, монсы татар һәм рус телләрендә әзерләнеп ята. Шулай бит ул Акбүре китап нәшриятында дөнья күрәчәк. Мин шундый фикер ишеттем, менә Булатның шигырьләре 2 ел эчендә шундый зур тирән мәгънә салынган, хәтта тәрҗемә иткәндә дә әйтеп бетереп булмый ул фикерне диләр. Шуңа күрә шигырь озыная диләр. Син килешәсеңме? Әлбәттә, бу фикер белән килешергә туры килә, чөнки чынлап та инде менә тәрҗемәче белән без
гел элемтәдә торабыз, язышып, телефоннан сөйләшеп. Тәрҗемәчендә кем икәнен әйтеп китә Әйе, әле. тәрҗемәче Сүрия апа Гайнуллина, ул Нью-Йорк шәһәрендә яшәп, иҗат итүче. Шунда Казанда туып үскән кеше һәм соңыннан инде Нью-Йоркка китеп шунда яши. Инде бик рәхмәтлемен мин аңа. Чынлап та ул баштан мин курыккан идем, әйтәм, кыен сынар инде, авыр булыр инде бу шигырьләр аңа дип. Ләкин ул Тырыша. ничектер, әйе, чынлап та тырыша һәм шунысы шатландыра. Татар телле, үзе дә татар телен белгәч, ул минем күңелне аңлый һәм шигырьнең мин нәрсә әйтергә теләгәнне ул аны юлларын арттырса да, ләкин мин әйтәсе фикерне әйтә. Мәгънәсен җиткерә. Мәгънәсен, төп төгәл мәгънәсен җиткерә. Булат, менә син яңа гына Аксенов фестта катнашып, бу халыкара бәйге дип әйтәсе килә. Һәм син шунда җиңүчеләр рәтендә һәм беренче татарлар арасында әлеге премиягә лаек булган яшь шагыйрь бит әле. Син әле теге китабында беренчесе генә шигырьләрен дә алай күп түгел, ләкин менә жюри сиңа игътибар итеп, шушы премиягә лаек булдың. Ничек бу премиягә катнашырга булдың син бу конкурска? Ул менә быел инде Аксенов фестның 9-нчысы оештырылды. Былтыр 8-нче Аксенов фестта да миңа чыгыш ясарга насыйп булды. Һәм ул вакыт безне Илсур Раисович Метшин, Казанның мэры, күреп алып, әлеге татар шагыйрьләренең дә әсәрләрен тәрҗемә итеп урыс теленә, алар да әлеге фестивальдә катнашып, йолдызлы билет премиясына дәгъва кылсыннар иде диде. Һәм менә безнең чынлап та инде Татарстанда һәм гомумән Казанда яшәүче яшь шагыйрьләрнең әсәрләрен җыеп, Язучылар союзы белән берлектә тәрҗемә китабы чыгардылар. Анда безнең кемнеңдер 3 шигыре, кемнеңдер 4, кемнеңдер күбрәк шигырьләре керде һәм аларны инде баштан монда Казанда подстрочникларын ясап, аларны Мәскәүгә җибәрделәр һәм шунысы шатландыра, аларны тәрҗемәчеләр тәрҗемә итмәде. Аларны урыс шагыйрьләре подстрочниклар буенча инде чын мәгънәсендә шигырь итеп ясадылар. Һәм менә әлеге тәрҗемә шигырьләрен инде Мәскәүдәге Октябрь журналы оештыручыларның берсе инде Попечительләр советы, алар әлеге шигырьләр арасыннан минем иҗатны өстен күреп, инде синең шигърияттә Европа мотивлары, ләкин шул чиратта татар халкының милли рухы сакланган дип әлеге премияны миңа бирделәр. Шигърият номинациясында жюрилар мине аерым инде менә шулай премия белән бүләкләделәр. Проза номинациясында шулай ук татар кызы, Казанда туып, инде хәзерге вакытта Мәскәүдә яшәп иҗат итүче Гүзәл Яхина үзенең Зөләйха открывает глаза исемле романы белән аңарга шулай ук проза номинациясында әлеге премияны тапшырдылар. Һәм бик тә шатландым, чөнки инде менә массак белән мәгълүмат чараларда барысы да язып чыктылар. Инде быелгы Аксенов фест, быелгы йолдызлы билетлар икесе дә татарларга эләкте дип. Менә Булат, ничә кеше биргән шушы Аксенов фестка татарлардан? Кеше күпме? Егетләр, кызлар, язучылар? Әгәр ялгышмасам, Татарстаннан гомумән шагыйрьләр без 8 идек. Инде менә татарча шигырьләрен урыс теленә тәрҗемә итеп бирүчеләр арасында, шулай ук Мәскәүдән дә катнашучылар бар иде дип беләм мин. Һәм инде менә БДБ илләреннән аларның да шигырьләре килде дип әйттеләр миңа жюрилар, инде оештыручылар. Һәм менә шулар арасында сайлап алдык диделәр. Булат, без сине котлыйбыз. Чынында шигырьләр эчтәлекле дә, мәгънәле дә. Укып караганда моны яшь кеше язмагандыр сымак, гомер иткән кеше язгандыр сымак тоела. Иҗатын узын гомерле булсын. Менә соңгы вакытта гел игътибар итәм мин, шундый яшь буын шагыйрьләре, шагыйрәләре үсеп чыкты. Калып, яңа калып дигән сезнең бит инде оешмагыз да бара бит, матур гына эшләп килә торган. Менә кайсы шагыйрьләр белән аралашып яшисең? Инде менә үзебезнең шул калып яшь буын җыенында, инде гомумән дуслар яшь шагыйрьләр арасында Рүзәл Мөхәммәтшин, Фәнил Гыйләҗев, Рифат Сәләх, Луиза Янсуар, Йолдыз Миннуллина, аларны саный башласаң, алар бик күп. Бик күп. Алар ничектер әйтәләр бит, 60нчы елда әдәбиятка бер буын килеп керде дип, һәм менә безнең буын да шул 60нчы елларда буын кебек әдәбиятка килеп керде. Яңа гасырда монысы 21нче гасырда. 21нче гасырда. Булат, менә хәзер синең кулыңа яңа эстафета тапшырабыз бит. Яңа сулыш дигән өр-яңа тапшыру.
Менә киләчәктә Алла бирсә шушы яшь шагыйрьләрнең, иҗатчыларның язмышы, шигырьләре, иҗатлары шушы яңа сулыш тапшыруында яктыртылыр дигән теләктә калабыз. Әлбәттә, син аны матур итеп оештырырсың, дусларың күп, фикердәшләрең шактый күп, һәм инде шушы тапшырулар дөнья студиясын караучылар өчен кызыклы булыр дип уйлыйбыз. Амин, шулай булсын. Без сиңа бу эштә һәм яңа шигырьләр иҗат итүендә уңышлар телибез. Рәхмәт, Виктор. Бүген безнең яңа сулыш дигән өр-яңа тапшыруыбызда аның киләчәктә алып баручысы, шагыйрь, Бөтен дөнья татар конгрессының матбугат сәркатибе Булат Ибраһимов булды.